أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәерле көннәр, Аллаһ Субхана Тәгалә хәерле эш атналары насыйп итсен, тормышларыбызга бәрәкәт биреп, гаиләләребезгә тынычлык, иминлек насыйп итсен. Тәннәребезгә сәламәтлек, күңелләребезгә иман нуры белән нурландырып, Аллаһ Тәгалә үзенең бер якыннары, сөеклеләре булуыбызны насыйп итсен. Коръәни Кәримдә Аузу биллаһи минәш шайтан раҗим, "Ва ланаблуаннакум бишәйин минәл хауфи вәл җуи ва наксин минәл амвали вәл анфуси вәс самарат" дип Аллаһ Субхана Тәгалә мөрәҗәгать итте. Ва бәшширис сабирин ди. Ягъни әй Мухаммад галәйһиссәлам, син шатландыр ди өммәтеңне кисәтеп куй, без аларны өммәтеңне, ягъни Аллаһ Тәгаләгә якын булырга теләгән кешеләрне, үзебез аларга бер аларны якын итәргә теләгән кешеләрне, хакыйкый мөмин мөселманнар турында әйт, Аллаһ Тәгалә һәрвакытта да бертуктаусыз сыный аларны ди. Имтихан кыла. Вә ләнәблүәннәкүм. Без сыныйбыз, имтихан кылабыз, ди Аллаһ Субхана Тәгалә, сезне. Мал белән, җаныгыз белән, дәрәҗәгез белән, шулай ук малның ноксанлыгы белән, әз бирү яки авыру белән, вә бәшширис сабирин. Шунда сабыр булып калганнарны шатландыр, ди. Ягъни һәр вакытта да белеп торырга кирәк, мөмин мөселман Аллаһ Субхана Тәгаләнең юлына басты исә, Аллаһ Тәгаләгә якынаерга тели исә, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләм ничек сыналган, ничек имтихан кылынган, шул ук дәрәҗәдә булмаса да, бәлки әзрәк булса да, ләкин шул ук юлда шулай ук сынау, имтихан кылына Аллаһ Тәгалә тарафыннан. Һәрбер нәрсә белән. Вә ләнәблүәннәкүм бишәйин минәл хауфи, курку белән. Аллаһ Тәгалә төрле-төрле ниләрдән, төрле-төрле нәрсәләр белән куркыта. Шуның белән сыный. Куркып бу диненнән ваз кичәр микән ди. Ва наксим минәл амвали вәл анфуси вәс самарат. Үзенең дөньяда артышы белән, ягъни дөньясы артып барадыр, тукталды бер заман. Малы артып барадыр, кимеде. Шулай ук инде җаны рәхәтләнеп, җан рәхәтлеге белән яшидер ие, борчу төште. Аллаһ Субхана Тәгалә һәр вакытта да сыный шушының белән. Ни өчен? Хакыйкатьтә дә, чынлыкта да Аллаһ Субхана Тәгалә юлында чын чыннан тора микән бу бәндә дип. Яки болай уйнап кына йөриме, кеше алдында рия гына кыламы дип. Сынар өчен. Шушыларга сабыр булган кешеләргә шатландыр. Ни өчен? Шатландырырга куша. Ва бәшширис сабирин. Сабырларны шатландыр нәрсә белән ди? Инналлаһа мәәс сабирин ди башка бер аятта әйтә. Аллаһ Тәгалә сабыр булган кешеләр белән янәшә. Аларны һәрвакытта химая, ягъни шушы яклау канаты астында, химаясендә тота. Бер вакытта да чит, ят, яман булган кешеләргә аларга тел тидерттерми һәм аларны шушылай чит ятларга рәнҗеттертерми. Аларны саклый Аллаһ Субхана Тәгалә. Ләкин мөмин мөселман кеше шуны белә ки, әнә Пәйгамбәребез саллаллаһу заманындагы кебек, нинди генә бәла каза килсә дә, нинди генә авыру килсә дә, Аллаһ Тәгаләдән бу рәхмәте. Әнә Пәйгамбәребез саллаллаһу вакытында нәрсә ди? Бер Мөхәммәд саллаллаһу шушы аятны сөйләгән вакытта, ул вакытта ирләр дә, хатыннар да тыңлап, вәгазьләрен тыңлый торган булалар, ягъни хатыннар артта, шунда күренмичә. Һәм шул вакытта берсе йөгереп кайта да өенә, иренә әйтә, әйдә киттек тизрәк, кулыннан тота да, Пәйгамбәребез саллаллаһу янына киттек, талак кыл мине ди. Нәрсә булды ди. Шул кадәр тату яшибез. Шул кадәр хәерле тормыш белән яшибез. Бер дә талашканыбыз да юк. Бер ничек тә әрләшкәнебез дә юк, ни дә юк. Нәрсә булды сиңа ди. Әйдә, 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 киттек ди. Талак кыл мине ди. Һәр бара-бара теге ашыктыра, ашыктыра, абынып китә дә ире гөрселдәп ава җиргә дә аягын шартлаттырып сындыра. Әй, бәгырькәем, ди, әйдә, дип күтәреп алып, хатын кире өенә күтәреп кайта. Бетте, ди, мин синең белән мәңге яшәячәкмен, мин синең белән гомер буе яшәячәкмен, үлгәнчә кадәр сиңа бернинди хыянәтсез бергә яшәячәкбез, ди. Нәрсә булды, ди, ник башымны катырасың, ди, ире әйтә. Мин, ди, бүген пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вәгазен тыңладым, ди. Кем дә кем үлгәнчә кадәр бернинди авыру, бернинди рәнҗү күрми икән, бернинди мал ноксанлыгы, киметелүе, ниндидер бер рәнҗетелү, кешеләрдән сүгелү, кешеләрдән ниндидер бер җафа күрмәй, күрми исә, ул бездән түгел, ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйтә. Һәм шушы аятны китерде ди. Ва ланаблуаннакум бишәйин минәл хауфи вәл җуи ва наксин минәл амвали вәл анфуси вәс самарат ва баширис сабирин. Кисәт аларны. Мөмин мөселман булса, һичшиксез авыру белән сынала, малның кимчелеге белән, җаннар, җанының рәхәтсезлеге белән, шулай ук төрле-төрле бәла-казалар белән сынала. Алар минем якыннарым, алар сабыр булып калсалар, аларга җәннәт дип шатландыр дигән шушы аятны сөйләде ди. Син ди гомердә дә бер андый авырлык күргәнең юк ди. Кешеләр дә рәнҗеткәне юк сине, ди, авырлык та күргәнең юк, авырганың да юк иде. Шуңа күрә мин сине Аллаһ Тәгалә яратмаган ир белән бергә яшисем килми, дип, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм янына киттек, әйдә талак кылсын дип. Шушылай киткән идем, ләкин бара-бара Аллаһ Тәгалә күрсәтте, ул да сине онытмаган, сиңа ярата икән, ди. Син абынып китеп аягыңны сындырдың, сиңа бер бәла килде, ди. Шуңа күрә шуннан күрдем, ди, Аллаһ Субхана Тәгалә сине дә ярата икән, син дә хакыйкый мөэмин мөселмансың икән, үлгәнчә сиңа хезмәт итеп яшәячәкмен, дип. Шушындый рәвештә Аллаһ Субхана Тәгаләгә бер рәхмәтле булалар. Ягъни һәр нәрсә бер сынау. Дөньяда сынаусыз юк. Әнә кемнеңдер гаилә белән сынала, кемнеңдер рәнҗетелү белән сынала, кемдер инде авыру, кемнеңдер баласы тарафыннан бер нәрсәдер килеп чыккан, кемнеңдер эштә дәрәҗә мәсьәләсендә, кемгәдер бик каты, ниндидер каты сүзләр белән рәнҗетәләр, кемгәдер сугалар, кыйныйлар, төрлесе, төрлесе. Бу мөэмин мөселманның сыйфаты. Ни өчен? Каян күрәбез без аның мөэмин мөселман сыйфаты икәнен? Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм һәрвакытта да сыналды. Бер туктаусыз. Мөхәммәд әл-Әмин иде. Кешегә тел тидергәне юк. Ялган сөйләгәне юк. Кешенең малына тигәне юк. Кабахәтлеккә керешкәне юк. Әнә ике тапкыр үз гомеремдә, ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи теге күңел ача торган җиргә, безнең телебез белән әйтсәк инде әнә ниндидер бер шушы кич утыра торган җиргә, дискотекадамы, шундый бер ниндидер җирдә биеп, эчеп, кәеф-сафа кора торган җиргә ике тапкыр барып карадым, ике тапкыр Аллаһ Тәгалә саклады мине, ди. Беренчесендә шул иптәш малае белән Мәккәнең шушы төньяк тарафларында, тауларда көтү көтеп йөридер идек үзебезнең сарыкларыбызны төнлә, ди. Берсенең туе барадыр, җырлыйлар, бииләр, эчәләр шунда, күңел ачалар. Мин дә барып карыйм әле, сарыкларымны карап тор әле, дип әйтеп, анардан сораган идем дә, ди. Һәм шул вакытта әнә киттем, ди, барып утырым да, ди, Аллаһ Субхана Тәгалә колакларымны томалады һәм утырган төштән йоклап кителенгән, ди. Кояш кыздырганга гына уянып киттем, ди. Төне буе тегеләр җырлаганнар, биегәннәр. Мин, ди, өйлә тирәсендә генә уянып киттем, ди. Икенче тапкыр тагын шулай булды, ди. Шуннан соң аңладым, ди, Аллаһ Тәгалә мине аның ише кабахәтлеккә катнаштырмас өчен шушылай колакларымны томалый һәм шулай йоклата икән, ди. Ягъни хәтта күңел ача торган җирләрдә дә булмаган Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм пәйгамбәрлек килгәч нишли? Пәйгамбәрлек килгәч бөтен хәтта дус булган, хәтта туганнары да рәнҗетә башлый. Бер дә борчылма, я Расулуллаһ, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Вә ләнәблүәннәкүм. Без сыныйбыз сезне, мөэмин мөселманнарны. Төрле-төрле нәрсәләр белән сыныйбыз, авырлыклар белән. Чөнки җиңеллек авырлыксыз булмый. Фә иннә мә'әл усри юсра. Җиңеллек болай гына килми, рәхәтлек болай гына килми. Рәхәтлек авырлык аша килә. Әнә хәзер олы, олы яшьтәге кешеләр беләләр, тәмле иттереп, ризык тәмле иттереп бугаздан үтеп, тәмле иттереп ашказанына ятсын өчен шакылт-шокылт теге пластмасс тешләр белән аны авырлык белән чәйнәргә кирәк, озак кына иттереп. Бөтен тешләр, камашлар уелып бетә. Шулай түгелме? Шулай бит. Ягъни авырлык белән чәйнисең. Авырлык белән чәйнисең, ләкин аннан соң рәхәте була, тамактан тәмле иттереп үтеп китә, рәхәтлек белән ашказанына төшеп ята. Һәр шуның кебек, һәр нинди генә эштә дә, мәсәлән, үзеңнең яхшы иттереп җылыда ятыр өчен, җылыда, җылыда ятыр өчен утын җарып, пичкә ягып, урыныңны җәеп, шушылай рәхәтләнеп җал итә аласың. Ләкин әгәр дә син ул авырлык белән утын җыеп, утын җарып, шуны мичкә җагып, җәфаланып баштан авырлык күрмәсәң, син рәхәтләнеп ял итә алмыйсың. Салкында ята торган буласың. Шуның кебек. Пәйгамбәребез салләһу дә, пәйгамбәрлек килгәч, Аллаһ Тәгалә анарга тагын да югары дәрәҗәләргә күтәрер өчен шушының белән чистарта икән. Имтихан белән чистарта. Ни өчен авыру җибәрә, ни өчен малның кимчелек киметә, ни өчен җанны рәхәтсез кыла, ни өчен рәнҗеттерә, ни өчен шушыны эшли Аллаһ Субхану Тәгалә? Кешенең гөнаһларын чистарта. Мөэмин мөселманның. Мөэмин мөселман шуны белеп торырга тиеш, нинди генә Аллаһ Тәгалә тарафыннан имтихан рәвешендә килгән нинди генә авырлык килсә дә, чөнки без иман китердек тәкъдиргә, хәерлесе дә, яманы да Аллаһ Тәгаләдән дип. Нинди генә авырлык килсә дә, без шуңа күрә Аллаһ Тәгаләдән дип кабул итәбез. Кафир булган бәндәләргә ниндидер бер бәла-каза килсә, ул аларга газап бу дөньяда. Мөмин мөселманга ниндидер бер бәла-каза килсә, авырлыклар килсә, бу шатлык мөмин мөселманга. Димәк ки, гөнаһларны чистарта. Чөнки Аллаһ Субхану тәгалә нәрсә ди? Бу дөньяда бәндәмне, колымны яки шунда ук газаплыйм, авырлык белән авырлыклар китерәм. Шуның белән гөнаһларын чистартам, яки үлгән вакытта бик каты бер авыру бирә. Әнә, бүгенге көндәге каты авырулар бар, онкология булсын, теге төрле-төрле авыр-авыр авырулар белән җәфа чигеп, төрле-төрле инфарктлар белән анда җәфа чигеп йөри, башка төрле авырулар белән йөри, эшли алмый, күтәрә алмый. Шундый авырулар белән яки җәфаланып үлеп китә бу дөньядан. Мөмин мөселман. Яки инде ут белән газаплыйм ди. Кайсысын алырга телисез? Ут белән шулай ук чистарта. Газаплавы ут белән чистарта. Тәмугтан ә мөмин мөселман. Мән калә ла илаһа иллаллаһ дахалал җәннәтә ди пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи Тәмугка кертеп ла илаһа иллаллаһ дигән бер кеше булса, тәмугка кертеп бөтен булган гөнаһларын чистартканнан соң ут белән чистартабыз, әнә бөтен нәрсәне дә. Шуның кебек Аллаһ Тәгалә дә ут белән чистарта да, аннан соң җәннәткә кертә ди, иң соңгысын. Шуңа күрә һәрбер авырлык мөэмин мөселман өчен имтихан, шуңа сабыр булып калырга кирәк, чөнки бу Аллаһ Тәгаләдән, бу безнең гөнаһларыбызны чистарта торган, бу безне Аллаһ Тәгаләгә якынайта торган авырлыклар, шуңа риза булырга һәм Аллаһ Субхана Тәгалә бездән риза булса иде дип йөрергә тиешле булабыз. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина газабаннар. Аллаһу акбар.